Украина баш қаласы Киевта махсус кишлер хизметкари Родион Добродумовның жиназасы узды. Добродумов Мариуполь шәһәрендә Русия яклы сепаратистлар белән бәрелештә һәлак булды. 9 майда булган ул атышларда 20 ләп сепаратист үтерелде. Соңрак хәрбиләр Мариупольдан шигенде һәм шәһәр Русия яклы сугышчылар кулында калды. Пакистан башкаласы Исламабадта Тәхрики Инсаф фиркасы башлыгы Имран хан яклы меңнәрчә кеше митингка чыкты. Хан үз чыгышында рәсмиләрне бер ел элек узган парламент сайлавы нәтиҗәләрен әүеш-тәүеш китерүдә гаепләде һәм сайлау комиссиясе рәсмиләрен вазифаларыннан китәргә чакырды. Ул шулай ук Пакистан җитәкчелеген илдәге зур инфляция һәм электр энергиясенең еш өзелүе өчен тәнкыйтьләде. Кыргызстанның Баткен түбәгендә 300 ләп кеше өлкә башлыгы Таҗикстан белән шик низагын шишә алмый дип аның вазифадан китүен таләп итте. Советлар Берлеге таркалганнан соң 2 ил арасындагы шикнең кайбер өлешләре бәхәсле булып калды. Бүген Таҗикстан баш каласы Дүшәмбедә 2 ил рәсмиләре шик буе низагын шишү турында сөйләште. بسم الله الرحمن الرحيم بالساعة 430 من يوم 6 غيراق полициясы Фәлүҗә шәһәрендә Әл-Каидәгә бәйле Гыйрак Ислам дәүләте һәм Ливан төркемнәре сугышчылары белән бер атны дәвам иткән каты бәрелешләрдән соң шәһәрне контрольгә алуын белдерде. Полиция Фәлүҗә янындагы Фәлләһәр бистәсенең дә хакимият кешеләре кулына күчүен белдерде. Бәрелешләр вакытында йөзләрчә гаилә шәһәрдән качып китте. Күбесе якындагы Рамади шәһәренә сыенды. Анда аларга Кызыл Хаш оешмасы ярдәм итә. Сүриядә 3 июньдә узачак президент сайлау кампаниясе башланды. 10 майда Конституция мәхкәмәсе сайлауда президент Башар Асад һәм аның 2 көндәше катнашачагын тәгаенләде. Илнең гысянчылар кулындагы үзәк һәм төньяк төбәкләрендә сайлау узмаячак.